Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Безнең хукукларны буза. Шаулы коммуналь предприятиесе хезмәткәрләрен үз теләкләре белән эштән китәргә мәҗбүр итә. Йөкләмәләрен үтәргә шанс бирегез. Риэлтор Альбина Сазонова белән алыш-бирештән зыян күргән шаулылар аны арестан чыгаруларын сорый. Bir көндә 50 пар язылышкан. Ни өчен үз мөнәсәбәтләрен законлаштырырга теләүчеләр истәлекле даталарны сайлыйлар. Татарстанда яшәүче тагын 85 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шаулда коронавирусның 5 яңа очрагы теркәлде. Соңгы тәүлек мәгълүматларын Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 21 гыйнварга Татарстан буенча барлыгы 15189 авыру очрагы теркәлгән. Аларның 11577-се терелгән, 97-се узган тәүлектә. Шаулы ТВның кайнар элемтәсенә хукукларын бузулары турында Шаулы коммуналь предприятиесе хезмәткәрләре белдерде. Алар раслаганча, эш бирүче аларны үз теләкләре белән эштән китәргә мәҗбүр итә. Редакциягә мөрәҗәгать итүчеләрнең сүзләренә караганда, законсыз кыскартуга гади эшчеләр эләккән. Хәзер алар аптырашта, чөнки яшәр өчен аклар акчасыз калган. Предприятие җитәкчелеге оешма эшли дип раслый, зыян күрүчеләр исә хәтта вахта автобусларының да бетерелүен белдерә. Безнең төшерү төркеме аларның берсе белән очрашты. Хотел получить документы, на каком основании предприятие ликвидируется. Вы хотите, чтобы у вас было прописано в заявлении под сокращение штата? Да, или ликвидация. Илфат Хаҗи улы Чиста шәһәрка предприятиесендә чүп ташучы оператор булып 6 елга якын эшли. Проблемалар бер кайчанда булмады, әмма хәзер чүпчә реформасына бәйле рәвештә оешманы сатуга куйдылар ди ул. Илфат Хикматуллин сүзләренә караганда 75тән артык кеше эшсез калган. Ул җитәкчелектән барысында закон буенча эшләүләрен, предприятияне ликвидацияләүне, күрсәтүләрен һәм 3 айлык хезмәт хакы күләмендә түләүләрен сораган. Әмма 12 гыйнварда аны хезмәт хакының 2/3 өлешен саклап, билгесез срокка өенә җибәргәннәр. Бәләкәй без эшләтергән эшләрне шул организациягә бирә башладылар. Кешеләр калды эшсез. И аларга әйттеләр, вот эш бездә бетте, языгыз заявление по собственному желанию, если желаете, идите в ту организацию работать. Без бер көнне дә эштән җибәрмәдек дип аңлаттылар Чиста шәһәрка оешмасы вәкилләре телефон сөйләшү барышында. Хезмәткәрләрнең күбесе башка оешмаларга күчкән, кемдер үз теләге белән киткән. Хәзер потенциаль сатып алучы белән сөйләшүләр алып барыла һәм бәлки шәнлекне һәм Чиста шәһәр командасын саклап калу мөмкин булыр ди җитәкчелек. Как решение будет принято, то есть если работникам будет предложена работа, если она их не устроит, они имеют право уволиться. То есть никто их принудительно держать не будет, соответственно. То есть сейчас разговор идет о том, чтобы забрать предприятие полностью с имеющимися работниками, с имеющимися, там, как говорится, лицензией, видами деятельности, которые открыты у предприятия. 14 хезмәткәр прокуратурага шикаят белән мөрәҗәгать иткән. Әлеге вакытта тикшерү үткәрелә. Без вакыйгаларның үсешен күзәтеп барачакбыз. Лилия Гатина, Диана Малярова, Ойдар Мусин, Яңалыклар. Альбинаға шанс берек. Шундай сүзләр белән Аргана залы янында пикет оештырылды. Биредә катнашучылар риэлтор Альбина Сазонова белән килешүдә 300 миллион сумнан артык акчадан кылык кагучылар. Ул аларга фатир вәгъдә иткән һәм соңрак элемтәгә керүдән туктаган. Хәзер зыян күрүчеләр 2 лагерга бүленгән. Берәүләре риэлторны сак астыннан азат итү яклы, икенчеләре аның урынын рәшәткә артында дип белдерә. Тулырак алдагы материалда. Фаттаховлар гаиләсе риэлтор Альбина Сазонова хезмәтеннән беренче ел гына файдаланмаган. 2020 елның маенда алар 2 бала белән яңа фатирга күченергә ниятли. Әмма бу барып чыкмый. Альбина килешүне уздырырга өлгерми. Март аенда аны караклыкта шикләнеп рәшәткә артына ябалар. Сама гражданка Сазонова не отказывается от своих обязательств и просит, вот у нас неделю назад было операционное рассмотрение в Казани, мы ездили, потерпевшие всем составом ездили в Казань, где она сказала, что она неоднократно обращается к следователю для того, чтобы уже он разрешил хотя бы с конвоем ей выходить и выполнять обязательства перед людьми. Фаттаховлар зыян күргән бердән бер гаилә генә түгел, Сазонова эше буенча барлыгы 200дән артык кеше зыян күргән. Шуларның яртысы аны азат итү өчен чыгыш ясый. Правоохранительные органы не хотят ни ее слышать, как бы и не нас слышать. Мы эти пикеты уже организуем не первый раз. Куда только мы не обращались уже с письмами и в прокуратуру РТ, РФ, прокуратуру города. Но все как бы остается без
внимания, так скажем, властей и не хотят нас услышать. Әлгәр риэлтор СИЗОда 27 гыйнварга кадәр кала. Аның киләчәк язмышын суд удырышы залында хәл итәчәкләр. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бір күнде 50 пар язылышқаны бүгінгі күн шәһәр тантаналары сарайы хезмәткәрләре өчен аеруча тыгыз булды. Рекордлы сандагы парлар никахларын нәкъ менә бүген теркәргә теләделәр. Мондый ажиотаж матур дата белән аңлатыла. 21.01.2021. Ни өчен үз мөнәсәбәтләрен законлаштырырга теләүчеләр истәлекле даталарны сайлыйлар? Тулырак Лилия Гатина материалында. Регина һәм Илнар эштә танышканнар, башта хезмәттәшләр кебек мөнәсәбәтләр иде. Аннары ул мәхәббәткә әверелде дип уртаклаша яшьләр. Бер елдан соң Илнар үзенең йөргән кызына тәкъдим ясый. 20 числа августа 20.08.20 у нас был никах. И на торжество тоже выбрали красивую дату. Очень красиво. Красиво. Мы планировали зимой. Так и сошлось. Свободно. Сошлись звезды. Бүгенге көн чынлап та үзенчәлекле булды. Матур датадан тыш тантаналар сараенда 2021 елның 100-нче парын теркәделәр. Это очень здорово. Поздравляем всех тех 99 пар тоже, которые создали новую ячейку общества. Елдан-ел яңа өйләнешүчеләр арасында матур датаны сайлау очраклары арта гына бара дип билгеләп үтә ЗАГС белгечләре. Шулай күп сандагы туйлар 12 һәм 20 февральдә көтелә. А также прогнозируется свадебный бум в августе 21.08.21. На эту дату уже подали более 30 заявлений. А дополнительно у нас открыт праздничный день 12 июня, День России. Никах теркәү өчен гаризаны теләгән датага кадәр 1 ел кала бирергә мөмкин. Моны ЗАГС бүлегенә килмичә генә дәүләт хезмәткәрләренең бердәм порталы аша эшләргә мөмкин. Парларның яртысыннан артыгы хәзер гариза бирүне нәкъ менә электрон ысулын сайлый. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Удмуртияның Ува санаториясы сезне сәламәтләндерү үтәргә һәм ял итәргә чакыра. Ковидтан соң тернәкләнү дип аталучы яңа программа буенча 15% ташлама бары тик 14 февральгә кадәр генә гамәлдә. Реабилитация после COVID-19 в санатории УВА. Только до 14 февраля со скидкой 15%. Подробности по телефону 78 05 71. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23. Реабилитация после COVID-19 в санатории УВА. Только до 14 февраля со скидкой 15%. Подробности по телефону 78 05 71.